Hürmetli cemaat, isenler misiniz? Mine bir atna davrında kişi mine mesela şu yakta bu tarafta birinci şakırganları bizle Kur'an okurga 3 kişi vardık indi. Aramızda bir yigit değil indi. 50'ga gitken indi. 40 neşeden. Ol buldu. En birinci bizden bir hazret buldu. Şunda hazret mesela vagaz okuy. Vagaz ayta. Men Kur'an okuyayım. Bu yigit şunda kol ko'tarib dua qilib o'tirdi endi. Aytasim kile şonsin. Elek ol gil so'rangan edi. Men aytam sen bilan namoz qilsang da bir necha sura bilsang da ona tilingni bilmaysingmi aytam. Biz mana masalan seni anda olib boramiz, o'tiramiz. Sen birazdan qiyulanib Tatarcha сөйләшәләр татарча. Шул әңгәмәгә катнашып китәсең урыс телендә. Алар инде безнең менә татар теле шул гаиләләрдә кунаклар җыйганда шактагына тик бер үзенечә утрау дисәң була, утрау рәвешендә инде утрау, йөзендә утрау төрле бер нәрсә шул. Туган телебез шунда катнашып сөйләшеп утырабыз. Син ул урысча сөйләп китәсең анда. Син хөрмәтле кунак дип алар инде хөрмәт итеп урысча җавап биреп сөйләшеп китәләр. Сизми дә калабыз бөтен табын каршысында татарлар һәммәбез чиста татарлар, чиста урыс телендә сөйләшеп китәбез менә. Шул менә Татарстанда әле мин сөйләгән вакытында ГЭС бистәсендә анда үзәк мәчет бар. Тәүбә дигән. Ул элек булган шул Җәмигъ мәчете. Хәзер инде Җәмигъ мәчете мэрия каршысында төзелеп ята. Аллаһка шөкер, шунда атна кич ислам дине укыту дигәннәр игълан иттеләр дә. Мин инде шатланып инде тезләнеп утырдым да мәчеттә. Шул bir минут уздымы, тордым да урамга чыгарга тырыштым. Урамга төшүп киләм, баскычтан төштем урамга, йортка чыктым, урамга китеп барам, каршыма шул bir мәчетнең имамы яшь кенә егет, абый, нигә китеп барасың дип сорый. Мен ага беләсеңме җавап бирдем. Мин менә бабаларның җиренә Оренбург өлкәсеннән урыслашып битеп яткан инде, урыслашып яткан авылдан татар арасыннан килдем. Туган телемне тыңларга монда. Туган телендә сөйләшергә дип. Амында bir-ике урыс өчен урысча имеш. Минемчә анда татар малайлары булды, алар туган телен юньләп белмәде. Әллә җиркәнделәр, шуңа күрә басым ясаганнар да яшь имам егетне, имамның малае да ул, шул имам да шуңага таләп иткәннәр дә инде ул урысча имеш уйлаган ислам динен укуын алып барырга. Бу адам көлкесе түгелме инде менә? Татарстанның үзәгендә Җәмигъ мәчетендә уку дәресе имеш. Хатта җитмәгән ул, беләсезме? Әле теге гел урыс телле дуслары яулап алганда аны, ул теге аның алдыннан да егет, шул теге имам bir нәрсә аңлатып сөйләгәндә, аны тик төзәтеп тордылар. Мин сорадым, ник шулай итәләр алар? Мин алардан сорадым диме, әллә алар таләп итте диме, дусларым ди. Мен әйтәм, сез шул теге сөйләгәнегез аңга сеңеп калмый, чөнки
Ул урысча тырышты. Әйе, урысча тырышты. Аңлатырга сөйләде, урысча аның алдыннан. Әйе. Шунда теге урысча белгән малайлар инде монага гел өйрәтеп тордылар, төзәтеп менә бу сүзне булай әйт, бу сүзне булай әйт. Чөнки ул гарәп илендә атасы белән торып, шунда үсеп, татар гаиләсендә үсеп, урыс телен юньләп белмәгәч, аны гел төзәтеп тордылар. Мен әйтәм, төзәтеп тормагыз. Дөресенчә ул татар телендә чыгыш ясарга тиеш. Җәмәгать, безне менә хакыбыз бармы? Бүтән милләтләрдән таләп итәргә, безнең туган телебезне хөрмәт итсеннәр дип, туган телебездә безне сөйләшсеннәр безнең белән дип. Әгәр дә үзебезнең татарлар шулай масхаралап туган телебезне тырышалар, инде урысча, инде мәчеттә, инде урысча әйтмешли, последнее прибежище родного языка. Инде мәчеттә, инде тырышалар шулай урысча да урысча. Исламда милләтләр юк дип тырышалар, шулай аңлатырга. Мин әйтәсем килә, мин чагыштырдым да, бер вакытта мин әйтәм, Арабская республика, Йемен, Арабская, Саудская Аравия, Аравия дип нитәләр. Икенчедән, вакытында Оренбург өлкәсенә килгән бер Украин малае ислам динен кабул иткәндә, мәчет төзәүсез килә, безгә ярдәм итмиләр, безгә юл ачмыйлар дип зарланды. Татарстанда менә без Чаллы шәһәрендә 250 мең татарга мәсәлән, монда инде бер 20гә якын мәчет төзелде дисә була. Менә татар милләте булмаса, ничә мәчет булыр монда? Татарстан исеме, хәрефе дә калмаса, Казан өлкәсе дип атаса, Оренбург өлкәсе шикелле күпме монда мәчет төзергә мөмкинлек булыр? Шуңа җавап нинди булар сезнең җавабыгыз? Вакытында бер татар газетында, Чаллының бер төбәгендә татар газетында мине беренче, икенче биткә чыгарганнар. Шул мин андый сүзләрне әйтмәсәм дә, бу баш мөхәррир инде шулай теге журналистларда бар шундый игътибар итсеннәр дип шулай язып куйган. Татарча белгән урыс безгә туганнан да якын дип. Минем мәрхүм абыем шунда авылда миңа бәйләнде. Син миннән дә туганрак, якынрак кеше бармы әллә сиңа? Менә мин әйтәм, ул баш мөхәррир инде матурлап җибәргән инде. Шуны әйтәсе килә. Гагаузига барган чакта, анда гел алар Молдовада сөйлиләр. Бер яктан православ халык кунак килә, икенче ягыннан төркләр, кардәшлек килә, мусулман. Алар әйтә, безнең Гагаус халкында ике канатыбыз бар ди. Берсе тел ди, икенчесе дин ди. Шуны әйтәсе килә. Бер канат белән өчә алмый инде. Бер кушта. Безнең татар халкына әгәр дә теленнән айрылса, белмим ничек. Җәмәгатендә бер видео бар. Гарный хлопец Гарнышев дигән. Ул мин анага керәшенме син ди, православныймы? Юк, мин ди бик дингә бирешмим ди. Татарча сөйләшә. Иман фондын җитәклинчә ел буена. Менә үзегез бәя бирегез шундый кешеләргә. Алар ислам диненә ярдәм итеп торалар, тырышалар, үзенә калса. Мин ди православный вакил түгел, православный кеше түгел ди. Мусулманнар белән гел эшли, татар телендә, саф татар телендә тырыша сөйләшергә. Менә аны карашыгыз нинди? Кайсыдыр менә мәсәлән үз телен җиркәнә, үз теленнән туган татар теленнән. Аларга бәя бирегез. Сез аларга нинди карашыгыз менә? Минем фикерем буенча, безнең газиз ана телебезне саклаган һәр кешегә біз рәхмәтне безне белдерергә тиеш, аларны хөрмәт итәргә тиеш. Чөнки бу безнең өметебез туган телебез. Телебез бетсә, халкыбыз югалачак. Телебез бетсә, гореф-гадәтләребез югалачак. Үземнән ике юллы шигырем белән тамамлыйсым килә. Туган телем, газиз әнкәм син, шиксез булсын гомерең.
Исән сау